Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Эфирда татар шоу-бизнесын яктыртып барган шоу-biz тапшыру. Һәм мин аның алып баручысы Эльвина. Бүгенге тапшыруда Ранил Нуриев Муз-ТВ премиясына ничек эләккән, Алсу Фазлыева бәби көтә, Мөнир Рахмаев яшьлек тавышын алып барачакмы? Киләсе сәгатьтә белербез. Татар эстрадасының шибәр егетләренең берсе Ранил Нуриев узган атнада рус шоу-бизнесының зур вакыйга Муз-ТВ телеканалының премияларын тапшыру тантанасының шаһиты булды. Хәтерләсәгез, музыкаль биеклек хит-парадының алып баручысын Ранилне үз заманында Муз-ТВга алып баручы буларак чакырганнар иде. Нәкъ шул вакытта ул үзенә Рәсәй шоу-бизнесында шактый гына иҗатташ дуслар таба. Алар җырчыны әлеге зур чарага чакырганнар да инде. Моны үз күзләрен белән күрергә кирәк. Безнең эстрадага мондый дәрәҗәгә үсәргә. Ләкин шуны да әйтеп үтәргә кирәк. ТМТВ телеканалы бу юнәлештә актив рәвештә эшли дип сөйләде ул. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның турында, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшәймәеп көлеп, син ул бер генә, юк бүтән синең кебек. Алсу Азат Фазлыевлар әлеге вакытта диңгез ярында кояш астында җылынып яталар. Әлеге фактны без Алсуның социаль челтәрләреннән белдек. Иң кызыгы, Инстаграмга куелган фото астында булай дип язылган: дуслар белән менә инде нишәнчегә бергә ял итеп барабыз. Иң кызыгы, барган сайын гаиләләр ишәеп бара. Кем аңлый, шул аңлый. Җырчының подписчиклары әллә өченчене алып кайтырга уйлыйсызмы? Кыз бала кирәк инде дигән комментарийлар калдырдылар. Шоу-biz тапшыруның командасы да җырчының язуын укыгач шундый фикергә килде. Әмма Алсу кире какты. Әллә ниләр уйламагыз, дусларыбызның гаиләсе ишәйде диде ул. Табигатьнең һәр көнедә җылы аяз тоела, күңел кояшы әгәрдә сүрелмигер булса, табими яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Табими яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Соңгы вакытта җырчы Чәчкәгә урамда яулык ябып йөрергә туры килде. Моның сәбәбе җырчының операциягә әзерләнүдә. 9 июнь көнне колагыма операция ясаттым. Аллага шөкер, уңышлы үтте, хәлем яхшы дип белдерде ул. Җырчы хастаханәдә яткан арада аның кызын тормыш иптәше ире карап торган. Шоу-biz тапшыруның командасы Чәчкәгә тиз арада савыгуын тели. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма.
Кичә ТМТV каналын караган булсагыз, бер зур үзгәреш күргәнсездер. Яшьләргә зур сәхнәгә юл ачучы яшьлек тавыш хит парадында хәзер өр-яңа алып баручы. Талантлы Мөнир Ахмаевны эстрадабызның эпатаж җырчысы Диана Таҗетдинова алыштырды. Диананың алып бару хакында фикерләрегезне ТМТV каналының ВКонтакте официаль төркемендә калдыра аласыз. Ә Мөнир китте дип борчылмагыз. Тиздән сез аны өр-яңа проектта күрә алачаксыз. Ни дип сорыйсызмы? ТМТV каналын күзәтеп барыгыз. Монда барлык сорауларга җаваплар табылыр. Гөлләр булып үсәр идем, җилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кичәр идем. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Киләсе минутта безне күңелсез хәбәр көтә. 15 июнь көнне 84 яшендә арабыздан легендар җырчы, ТСРның атказанган һәм халык артисты, РСФСРның атказанган артисты Әлфия Авзалова китеп барды. Шаһидларның сүзе буенча, җырчы озак вакыт чирләгән һәм инсульт аркасында вафат була. Туганнарының һәм якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Әлфия апаның урыны оҗмахта булсын. Кадерле дуслар, йөрәк түремнән шоу-биз тапшыру кысаларында сезгә үземнең өр-яңа клибымны тәкъдим итәм. Алда мине. Әлеге иҗат җимешем тормышында аерым бер кадерле урын алып тора һәм сез аны зур дәрәҗәдә кабул итәрсез дигән өметтә калам. Бергәләп карыйбыз. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген. Җаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгә. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә. Алда мине килә, алданасы. Син кабызган утта киясен. Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк. Мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк? Сөюләрдә адашасым килә, бер янасым килә, тик шул теләк. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә. Алда мине килә, алданасы.
Сәлам дуслар, Шоубиз командасы бүген саф һавада һәм бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты, татар эстрадасының популяр җырчысы Рәсим абый Низамов. Рәсим абый, исәнмесез? Хәерле көн. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер дәмен. Һәм инде без бүген Рәсим абый белән Sky Park Баулар паркында һәм төрле кызыклы трассалардан баулар буенча узачакбыз. Сез мондай әйберне күргәнегез бармы? Кызыкмы сезгә? Күргән бар, монда катнашып караганым юк. Менә бер балачакка кайтып килербез Алла берсә. Алайса сез әзер инде. Һәрвакыт әзер пионерлар шәлсәк, һәрвакыт әзер. Сез әзер, без әзер һәм инде без башлыйбыз. Киттек. Рәсим абый инде сырысы килә. Сезон ябылды. Хәзер инде сезон ябылды. Нәрсәләр белән кайныйсыз, нәрсәләр эшлисез? Хәзер әле безнең бит Ураза аенда инде безнең бер елында эшләгән юк. Ураза аенда Ураза тоту һәрбер кешегә, мөселман кешесенә тиеш мәҗбүри дип әйтеп булмыйдыр инде. Кемнең ул теге, кем улай бергә өлгергән, кем улай бергә инде әзер. Менә шушы Ураза аенда менә шушы санау айы бу, Ураза айы, Рамазан айы, изге ай. Шушы айда үзебезнең тагы бер кат сынавы айы, сәхнәдә генә түгел, тормышта гына түгел, менә шушы безнең елның 12 айының бер ай шушы санау айында әле без хәзерге көндә Уразаттабыз. Ничә ел инде сез Ураза тотасыз? Ничә ел дип мин бер бу әйбергә ул менә бүген тримдә иртәгә басам дип әйтә торган әйбер түгел. Ул вакытта белән аңа өлгереп, әзерләнеп ул әйбергә киләсеңдер. Һәрбер кешенең кемдер яшерәк, иртәрәк вакытта килә, кемдер соңрак вакытта бәлки бу әйбергә өлгерә торгандыр. Бер 7-8 еллар тирәсе бардыр инде минем. Рәсим абый менә күп кенә яшьләр арасында да ул бик таралган. Алар гомумән намазда укыйлар һәм эстрадада. Сырысы килә инде күптән кызыксындырган сорау. Сез менә үзегез ничегрәк карыйсыз эстрада һәм намазда булуга? Бу бер-берсенә бер дә зыян китерми. Әгәр дә менә син сәхнәгә чыгып бит, син халыкны начарлыкка өндәмисең. Җырлар менә минем җырлый сәнгатьнең иҗаты башланган 20 ел вакыт узып бара, 20 ел булды. Аллага шөкер дия кирәк. Менә шуның башыннан башлап бүгенге көнгә кадәр мин начар әйбер халыкка тискәре булырда әйбер җырларга тырышмадым. Киресенчә, җыр ул беренче рәттә тәрбия чарасы. Мин шуңа омтылдым да һәм шушы юлда, шушы юнәлештә һәрвакыт эшемне дәвам итәм дә бүгенге көндә дә. Эстрада, сәнгать, җыр һәм дин бергә чагыштырып карасак, бер-берсеннән алар аерылырга тиештә түгел. Чөнки дин дә шул ук безнең тәрбия, яшәү рәвеше чарасы, җыр да шул ук тәрбия чарасы. Кешенең әлбәттә мин әйтәм, җыр инде җыр халык тыңлагач, менә кешенең күңеленә рәхәт, кеше җыр тыңлыйсы килә бит. Ниндидер менә җанын дәвалауның бер төре, шул вакытта намаз да, дин дә нәкъ шул ук җанны дәвалауның бер төре. Күңелне, калбны дәвалауның дип әйтик. Аңлашылды. Инде бу темага кирип китсәк, зак сөйләшергә була. Хәзер инде үзегезнең иҗатыгыз, гаиләгез турында сөйләшеп аласыз килә. Гаиләгез ничегрәк яшәп ята, ниләр әйтәсез? Әйбәт, Аллага шөкер, әлбәттә, менә гаилә инде ул шәрәүнә барабер һәрбер кешенең тыл булырга тиеш, тыл булмыйча фронт булмыйды. Шуңа күрә гаиләмдә әйбәт, Аллага шөкер, бар да исән сау. Улларым инде менә үсеп киләләр. Улысына Рүзәлгә 20 яшь тула, кичкенәсенә 10 яшь. Тормыш иптәшем инде шулай ук балалар белән, ул балалар бакчасына мөдире, балалар белән эшләгән көне аның да ул да шул ук бергә укыдык без инде. Без Казан дәүләт педагогика институты иде без кергәндә, аннары университетка әйләнде, музыка факультетын тәмамлап, укытучы һөнәрен алган кеше ул да. Шуңа күрә шушы юнәлештә, шушы балалар белән эшләү эшендә әйбәт бар да, Аллага шөкер, исән сау, сау-сәламәт. Ялгышмасам инде беләм, сезнең улларыгыз гомумән иҗат белән бәйле түгел. Олы улыгыз гомумән башка өлкәдә укыйда, эшләргә дә җыена бугай. Гомумән бу таныштырып китегез беренчедән. Кая эшлиләр, кая укыйлар? Теге үземнең артыннан барыгыз дип мин өндәмәдем, бер вакытта да аларны өндәмим дә. Чөнки беренчедән алар минем күреп үстеләр, кичкенә чагыннан күреп үсәләр. Минем буның җиңел тормыш түгел икәнлеген, ул теге карап торган кешегә генә ул сәхнә тормышы матур күренә. Ул теге сәхнәдә ялтыраганда гына, сәхнәнең алгы ягына, сәхнәнең арткы ягы, арткы тормышы, юл, ул аның авырлыкларын аларны күреп үсер. Шуңа күрә мин син улым, сез аларны җырчы булыргамы, сәнгать кешесе булырга тиешме дип миларга андый катгый
не куймадым. Кем буласыгыз килсә, иң беренче рәттә аларга һәрвакыт әйтә килдем. Кеше булырга, кеше булсыннар. Төпле барбер профессияларга кирәк. Бүгенге көндә беренче рәттә югары белем әлбәттә алырга кирәк. Югары белемсез инде кем булып эшләсә дә бер кая китеп булмый, барыбер шул ук вакытта бүгенге көндә заман технологияларында компьютерда өйрәнергә кирәк, көннән-көн алышынып тора. Хәтта без инде артта калып та барабыздыр әле. Алар аны куып җитеп, алар аны аңлап бара. Алардан без өйрәнәбез кирсенчә. Шуңа күрә үз юлларыгызны, үзегез теләгән һөнәрне сайласыннар дип мин һәрвакыт шулай тәрбиялим. Улым инде менә хокук көллиятендә инде ул тәмамлады. Шуның көллиятен тәмамлаганнан соң узган ел без дип әйтәм, аның үзеннән сорадык, кая телисең килә инде. Мин монда җитәрлек дәрәҗәдә белемне алдым, монда каласым килми, башка өлкәдә укысым килә дип төзүчеләр университетына укырга кердем. Һәм менә беренче ел инде без аны тәмамлап киләбез. Менә берсе кичкенә улыгыз мәсәлән кайтып, әти мин артист буласым килә дип әйтсә, сез бераз гына булса да шикләнеп, тукта яңадан бер уйлап каралы дип әйтергә мөмкинсезме? Гомумән инде артист тормышым эштән бөтен эшен тышын беләсез. Тамер битәр килә белән генә була, икесе төрле сүз. Ул бит артист буласы килә дип кенә бүгенге көндә артист була торган әйбер түгел. Беренче рәттә синең аңа талантың да булырга тиеш. Син шуның белән инде туганнан бирле диярлек синең инде ул күренә, аны күрәсең син. Аңа хирыслыгы барманың, аның таланты ул якка бармы? Ул нәрсәгә омтыла? Җырларгамы, биргәме, мәсәлән, башкагамы? Мин кичкенә алымда алай булыр дип әйтә алмыйм, чөнки ул сәнгать юлыннан китер дип уйламыйм. Бардыр мен җырга, моңа карата аның күпмедер дәрәҗәдә аның әлбәттә бар тартылган ягы. Әмма дә ләкин мин шуңа күрә дә менә уйланырга аның вакыты бар. Әле ул менә 9нчы класска хәтле укыганчы, аларның әле башта алар балык булганчы дип әйтик инде. Алар уйларга тиеш, үзләренең фикерен тупларга тиеш, киләчәктә кем булырга, төрле профессияларны карарга тиеш, уйларга тиеш, эзләргә тиеш. Әле менә шундый вакыты, балалык вакыты бит бала 3нче классны тәмамлаган бала ул. Кем булган дип әйтер вакыт без кичкенә чакта иң беренче хыяллаган космонавт булабыз дип инде ул вакытта. Популяр да булгандыр, шулайдыр инде. Ул теге бөтен малай кичкенә чакта космонавт булган. Или соңгы чиктә теге космонавт түгел, тимер белән бәйле малай шулайның эше. Я шофер, я тракторист, я кем булам дип шундый хыялы бит инде. Хәзерге яшьләргә һөнәр сайлау бик һөнәр күп төрле. Хәзер бит теге заман технологиялар үзгәрә барган саен профессиялар да үзгәрә бара. Сезгә килгәндә инде гомумән сез бит инде яшь чакта әти-әнигез белән киңәшләшкәнсездер дип уйлыйм. Кайтып әти-әниләр мин менә шулай артист булырга телим, җырлыйм, сым килә дип әйткәнсездер, белгәннәрдер. Алар ничегрәк карыйлар иде бу яктан? Дамер мин дөресен әйткәндә һич кенә дә артист булам дип хыялламадым. Мин Казанга килүемдә Казан дәүләт педагогика институтының музыка факультетына укытучы булам дип килдем мин. Менә тормыш шулай үзеннән үзе килеп шәһәр китереп шәһәрдә шулай язган булгандыр инде ул. Сәхнә бу шундый әйбер бит, сәхнәгә бер менеп анда сәхнәнең бер ниндидер бер менә шушы сәхнәнең җылысын дип әйтим, сәхнәнең бер тарта торган ягын татысаң, инде ул гел үзенә тарта, шуңа күрә аннан аерылып та булмый торгандыр. Ләкин әмма дә мин үкенмим. Шул вакытта җыр әйттем бит ул. Сәнгать та шул вакытта тәрбия чарасы дип, шул вакытта мин укытучы һөнәреннән ерак киттем дип әйтә алмыйм. Синең җырларыңны тыңлап халык ниндидер үзенә дәрес этәргеш ала икән, рәхәтлек ала икән, нидер тәрбия ала икән җырларыңны тыңлап. Бу шушы укытучы һөнәренең дәвамы дип саныйм. Нәрсәгәдер яраклашам дип, кемдер бии икән дип биеп өйрәтгән җырчы түгел, мин үзем ничек бар шулай. Концертларны иң менә популяр булган чорда концертларны күбрәк тешләргә кирәк булгандыр, күбрәк тә шөгыльләнергә кирәк булгандыр дигән. Җибәрәм. Җибәрдем. Менә Рәсми бабай инде теге укып бетердегез. Хәзер сез Татарстан арасына килеп кирдегез. Үзегез беләсез, сезнең яраткан җыр дип уйлыйм инде ак каеннар арасында. Гомумән алганда, шул җырны гел сырыйлардыр, әйме? Һәр вакытта гел. Теге безнең татарда әйтүм бар бит, җырның ертыгы юк дип. Шуңа күрә инде ул минем җырым булып калды. Аны миннән аны беренчектә коптарып алып ташлап булмый. Ул теге минем тамашачыга таныткан, халыкка таныткан җыр. Тамашачы шушы җыр аша мине белде, шушы җыр аша ишетте, шушы җыр аша күрде. Аннан соң байтак күп җырлар язылды менә шушы еллар эчендә. Барыбер дә нигә әйтсәң дә, менә
Әсемизов, әті қайыннармы деп тамашашы шуның белән искә ала барыбер. Әлбәттә, һәрбер артистның, һәрбер кешенең ул шушындый бер йөзек кашы дип әйтим, менә халыкка таныткан җыры буларга визиткасы дип әйтәм, бер урыш әйтсәк. Рәсем башка җырлар менә ак каеннар арасындагы җырын уздыра алмадым микән башкалары ничегрәк? Юк, мин әйтә алмыйм, ул җыр дип мин аны җыр буларак шедевр, көчле җыр дип әйтә алмыйм. Ул көчлелеге аның нәрсәдә булды, менә шушы беренчедән яңалык, беренчедән яңа җырчы булу. Менә бөтенесе бергә бер әйбер, менә шушы бөтенесе җырда мине чыгардым, мин дә җырны чыгардымдыр, менә шушы бөтенесе бергә бәйләнгән әйбер очрак булгандыр дип әйтәм мин аны. Аннан соң байтак күп җырлар язылды дип әйтәм бит. Халык яраткан, халык танылган, халык үз иткән җырлар язылмады, Аллаһка шөкер. Юкка вакыт уздырылмаган дип саныйм шушы 20 ел эчендә. Кайыннар белән шаярып, озаклап уйнадыгыз. Ахрысы мине бөтенләй күрми дип уйладыгыз. Сылысының ак күлмәгең, син аклыкка күмелдең. Күзләремә син үзеңдә кайын булып күренәсең. Кайсы кайында, кайсы син, байралмый тик торам. Ялгыш кайынны кушканмын, мин аны син дип торам. Кайсы кайында, кайсы син, байралмый тик торам. Ялгыш кайынны кушканмын, мин аны син дип торам. Ул җырны җырлыйсыз инде, аны сездән сорыйлар да, бәлки теге үзегез бик яратып җырлый торган җыр. Кайсы сезгә менә аны бәлки халык әле бик алай сорамыйдыр, ләкин сез аны инде теге чын күңелдән аңлап, менә бирелеп җырлый торган, иң яраткан. Җырларны аермыйлар, беләм. Артистлар һәрбер җыр якын диләр. Шулай сүзләр, һәрбер җыр инде күпмедер дәрәҗәдә артистка якын, аның бик якыннары бар, уртача якыннары бардыр. Калыпка санып саный башласаң, җырның һәрберсе якындыр. Бу ситуациягә карап. Менә кайда җырлыйсың, нинди тамашачыга карап җырлыйсың, нинди тамашачы залда, ул шуннан чыгып та җырныңга нитеп була, җырны сайлап була. Кай вакытта концерт вакытында җырны сайладың, менә шушы җырларга кисәк кенә күрәсең, тамашачыны тукта бу җырны җырларга кирәк икән дип тиз генә алыштырган вакытлар да бар. Халык күбрәк халык җырлары, композиторлар әсәрләренә дә күп урын бирергә кирәктер, чөнки алар халык җырын җырламыйча җырчы булып булмый. Әлбәттә, халык җырларын җырламаган җырчы, эстрада дибез без, эстрада халык җыры кемнәрдер бәлки алай уйлыйлар. Халык җырында төрлесе бар. Халык җырының бар инде югары дәрәҗәдә, аның киң диапазонлы җиренә җиткереп җырлаган, моны профессиональ дәрәҗәсез башкарып булмый торган җырлар бар. Сүздә юк. Менә шушы җырлар турында әйтәм мин хәзерге вакытта. Киләчәктә сезнең репертуарда барбы инде хәзер эшлисез, яңа җырлар өстендә ниндирәк темалар күтәрергә тырышасыз? Тема дип Бармы ул менә? Менә шушындый тема күтәрәм дип кенә түгел, менә ничек дәвам иттем, менә шушы. Мин һәрвакыт халык җырчы булдым, халык җырчы булып калачакмын. Инде ниндидер амплуамны үзгәртәм дип, бүгенге көндә нәрсәгәдер яраклашам дип, кемдер бии икән дип биеп өйрәтгән җырчы түгел. Мин үзем ничек бар шулай. Бүген ничек җырладым һәм исән булсам, Алла берсә киләчәктә дә алга таба да нәкъ шулай ук җырымны дәвам итәрмен дип, җыр мәсьәләсенә килгәндә, инде нинди тема дип әйткәндә, әлбәттә мин күп очракта тормышны җырларга тырышам. Шушы үзебезнең тормышны. Шул вакытта авыл темасы да булса да, шул вакытта яшәүдә, шул вакытта менә гомумән тормыш дип әйтәм, менә шушы безнең үзебезнең рәвешне, татарлыкны, үзебезнең татар җырын, татар моңыннан читкә китмичә. Менә яшьләргә килгәндә, яшьләр белән сез барыбер шулай кызыксынасыздыр дип уйлыйм. Барыбер телевизорда да күрәсездер, радионда да ишетәсездер, концертларда да очрашырга туры килә. Гомумән, менә хәзерге татар яшьләре, татар артистлары ничегрәк сезгә? Гомумән, аларның иҗаты белән кызыксынгач. Мин кызыксынып барам, күбрәк мин күп кенә шәйерләр, инде хәйран байтак кына күп кенә дип әйтмим, инде байтаклар 6-7 башка еллар, бер 7-8 еллар жюри составында да эшләргә туры килде. Мин күп кенә җырчыларны инде башыннан менә бүгенге көндә сәхнәгә чыккан җырчыларның һәрберсен күзәтеп барам, һәрберсе белән аралашам. Күбесенчә аларга теге
киңәшләремне бирергә тырышам. Кайда дөрес түгел, менә шуннан да хөрмәт иткән җырчыларың була барыбер тегешләр арасында менә шушы үзебезнең татар җырын, татар культурасын, татар моңын саклап килгән җырчыларны бигрәк тә аларга инде дөрес юнәлештә бирәсе килә. Үзенең күпмедер шушы иҗат бит инде бары эшләгән дәвердә ниндидер нәрсәләр күргәнсең, менә шушы үзең каядыр ялгышкан җирне аларга төзәтеп җибәрәсе килә, үзең кайчандыр менә шушы үткән юлны аларга дөрестләп. Әлбәттә ул шулай булырга тиеш. Рәсим абый, менә сезне очратканда гел күрәм, елмаеп һәрбер кеше белән. Яшь артист булса да, олы артист булса да исәнләшәсез, сөйләшәсез. Менә сезне теге ачуланган чагызны күргәнем юк әле. Сезнең ачуны ничек чыгарырга икән ул? Ачуны чыгарга дип, ачу чыкмый тормый һәр кешедә дә бар инде. Һәр кешенең үзенең характеры бар, һәр кешенең кызып китә торган, тиз суна торган вакыты да бардыр. Мин күбрәк менә шушы спорт залга йөрергә тырышам дип әйттем. Аны син Дамир үзең дә беләсең, волейбол уйнаганны безнең инде ничә ел шул 20 еллардан артык хәзер без аны уйныйбыз. Да, студент еллардан бирле башлап. Ул менә шушында күпмедер кирәкмәгән негатив эмоциялар да чыга. Шушы вакытта спорт белән шөгыльләнсәң, ул кирәкмәгән менә ниндидер җыелган ачу бар кешедә адәм баласында негатив җыелмый калмый. Аны каядыр кеше чыгарырга тиеш. Каядыр менә шушындый табигатьтә, ул мәсәлән, табигатьтә йөрепме, йөгерепме, нәрсәләр булса шөгыльләнепме, эшләпме, каядыр аны чыгара кеше. Минем күбрәк менә шушы спорт залда, волейбол уйнаганда, топ кыйнап чыга күбрәк. Кеше белән, олы кеше белән аралашу дигәннән бер әйтем бар бит. Олы итә бер кешене кеше итә белде. Без шулай тәрбияләнгән, мин шулай тәрбияләнгән үзем. Өлкән кешегә дә теге игътибар белән, ихтирам белән карарга кирәк. Кичкенә дә хөрмәт белән аларга карарга кирәк. Шуңа күрә мин бу якта икесенә дә тигез Җайлап инде. җайлап. Рәсим абый килгән инде монда безнең төп максатыбызны үтик. Хәзер кызык трассадан үтеп карарга кирәк. Сез әзер икәнен беләм. Бүленеп алыйк. Аннан соң әңгәмәбезне дәвам иттербез. Әлбәттә, минем үземне санап карыйсы килә. Мондый әле канатлардан йөргән юк иде. Бер балачакка кайтып, теге Тарзан кебек йөреп карыйк әле. Тегәдәкс. Бүгенге кызык трассалардан узырга безгә ярдәм итәчәк инструктор, Skypark инструкторы дип әйтәсе килә Марат. Я вам вкратце расскажу, что к чему вообще. Вот два инструмента у вас будет. Все, тоже держим. Одна из них называется пластина, вторая карабин. Вот эта пластина, это карабин, который нажимается. На трассе будет вот такая беспрерывная страховка. Она зацепляется в начале и отцепляется только в конце. Нигде отцепиться нельзя, поэтому безопасность гарантирована в этом случае. Вот. В пластине... Проверим, да, безопасность? В пластине есть прорезь специальная. Нужно будет ее через вот эти красные уголки проводить. Карабин мы просто каждый раз перецепляем. Когда к уголку подходим, сейчас я покажу, как пользоваться пластиной. Ничего сложного в этом нет. Давайте, подойдите ко мне. В принципе, нужно просто попадать прорезью в ребро уголка. Карабин мы просто прицепляем каждый раз. И все. Рәсим абый татар эстрадасында бик күп проектлар барлыкка килә, бар элеккеләрдә. Гомумән ике грандиоз проектны әйтәсем килә. Ул да булса татар җыры фестивале һәм яңа гына яшь кенә TMTV премиясе. Гомумән татар эстрадасында менә мондый проектлар кирәк дип саныйсызмы? Татар сәнгатенә, татар җырына кирәк. Бу күбрәк
булсын, ул күбрәк булсын, халык тамашачы сайласын, үзе изләнсен, аңа ул бит никадәр әйбер күбрәк сайларга мөмкинлек күбрәк булган саен җиңелрәк. TMTV каналында шул ук Барыс медиа компаниясе да бит белгәнебезчә ул шәхси компания. Алар менә шушы эшкә алынып, үзләре шушы эстрада дөньясына кирип китеп, эстрада дөньясына алынып, үзләре менә әле кемнәрдер бәлки хөкүмәт тарафыннан да эшләргә тиеш булган әйберләрне алар үзләренә алып эшләгән компания бит инде бу. Ул буларга тиеш, молодцы, мен аларга булсын, алга таба да булсын, башкалары да өстәлсен, TMTV премиясе да булсын. Татар җыры да шулай дәвам итсен. Башка төрле башка әйберләрдә уйлансын. Мин әйткәнемчә, менә шул фикердә сайларга мөмкинлек булсын тамашачыга, халыкка. Менә үзегездә баягы әйтүегездә 20 елда узып киткән икән, әле сез аны хәзердә аңламыйсыздыр, яшь кенә килеш шулай дип уйлыйсыздыр. Ләкин менә вакытны артка әйләндереп, кайтырга мөмкинлек булса, нәрсә булса да үзгәртер идегезме? Сез үзегезнең тормышта. Әгәр дә үткәнгә кире кайтып, нәрсә дә үзгәртеп булса, үзгәртерим дип һич кенә дә талпынмыйм, андый уем теләгем юк. Булгандыр әлбәттә ниндидер нәрсәләрне вакытында дөрес үк эшләп бетермәгән вакытлар, алар инде вакыты як. Концертларны может иң популяр булган чорда концертларны күбрәк эшләргә кирәк булгандыр, күбрәк тә шөгыльләнергә кирәк булгандыр дигән. Ләкин мин менә бүгенге көнемнән, бүгенге тормышымнан канәгать түгел дип әйтмим. Канәгать, Аллага шөкер, иң беренче рәттә исәнлек булганда, сау-сәламәт булганда кеше, ул бит яшьнең аның паспортка карагач кына яшьне беләсең. Кешенең һәрбер кешенең күңеле 18дә. Һәрбер кеше шушы үзенең яшь итеп тия, күңеле яшь. Әгәр дә менә шушы яшьлек хисе бер кайчан күңелеңдә сүнми икән, синең яшәргә, тормышка омтылышың, килертәгә көнгә карата карашың, омтылышың, яшәү өчен күңелеңдә бар икән. Ул көннәргә бер әйбергә кирәк. Син исән сау икәнсең, шуңа сөенергә кирәк. Сез үзегез әйтегез, популяр вакытта күбрәк эшләргә калган икән, популярлык шырын озынайтырга дип әйтүегез микән ул? Юк, мин популярлык озынайтып түгел, кешенең менә һәрбер артистның була торган әйбер пик популярлык пик шыры. Ул була торган әйбер, ул үтә торган әйбер, аны һәркем белә, ул мәңгелегә әйбер түгел. Бер нәрсә дә мәңгелек түгел, ул пик шырыда. Ул бер менә кешенең күтәрелгән пик шыры, шул пик шырында инде син эшләп каласың, сүз дә юк. Аннары соң менә шушы стабильлекне тоту. Анда инде менә бөтен булганың, шул профессионаллык да керә, шушы инде үзеңнең җырларга карашың, иҗатың инде җыр, соңыннан менә шушы үзеңнең бер күтәрелгән планканы тоту дип әйтергә кирәк. Менә сезнең чордагы артистлар, сезнең яшьтәге артистлар арасында конкуренция булдымы икән? Конкуренция, мин әйтмим, конкуренция булдымы дип, ул һәр кеше менә конкуренция бер-берегезгә карап иҗатыгызны алга тарту дип әйтәм инде. Ул бары конкуренция дип атала. Ул конкуренция дип атасак шулай дип атала. Сүз дә юк, ул бер-береңә карап, менә ул аны шундый җыр эшләгән, мондый ул булырга тиеш, әйбер матур, әйбер, ул булмаса иҗатның бер урында туктап калый, алга китештә синең эшләү миңдә туктарың, стимулың да кимери. Бу әлбәттә кирәк әйбер. Булай бер-беребезгә карата ниндидер ачу, душман андый нәрсә гомумән юк. Без менә шушы бер буын шул бер вакытта башланган дип әйтәм, аларны үзегездә бәс санап тормасам, санасам да шул Илса вакытта Рөстәм Закиров, Резида Шәрифов менә шул бер чор вакытта, ниндидер бер чор вакытта башланган. Бер мен ханишик дип әйтәм, бер урта буын дип әйтәм микән хәзер инде без саныйм урта чор дип микән. Без һәр вакыт бүгенге көндә дә ул вакытта да дусларча аралашып, дусларча киңәшеп, аралашып Рөстәм Закиров белән без бер факультетта укыдык. Ул соңгы курсларда булса, мин беренче башлангыч курслардан без һәр вакыттагы аралашып, киңәшеп, бер укытучыда укыдык. Бүгенге көндә нәкъ шулай ук бер-беребезне белән аралашабыз, киңәшәбез, очрашканда бергә концертларда очрашсакмы, булай очрашсакмы. Популярлыкка дигән һәрберсенең үз юлы, һәрбер шушы үз юлыннан атлый. Үз юлыннан бара, үз юлыннан эшли, үзенең җырын җырлый, бер кеше дә кешенең арбасына да керми, кешенең читененә дә, кесәсенә дә керми. Рәсим абый, инде әңгәмәбезнең ахырына туры килә торган сорау инде ул. Һәр вакыттагыча интернетка килгәндә, сезне интернетта таптым. Сез анда бар, Instagramда. Ләкин анда сезнең подписчикларыгыз күп түгел, 500-600 тирәсе генә. Нинди максат белән сез аны барлыкка китердегез? Instagramда булган үзегезнең коллегаларны караргамы, яисә аралашыргамы, ничегрәк? Instagram, ул мин гомумән күп кенә челтәрләрдә бар, социаль челтәрләрдә, Instagramда гына түгел.
Нәрсә өчен барлыкка килерим? Ул шул әлбәттә аралашу чарасы, ләкин минем өчен ул аралашу деген ниндидер бер пиар деген әйтәбез. Пиар матур сүз ул яратмыйм мин ул пиар деген сүзне дөресен әйткәндә. Ниндидер теге үзеңә команда иртә кич, иртән анда нәрсәдер үзеңнең нәрсәдер эшләгәнне күрсәтеп ятыр өчен түгел, аралашыр, карап барыр өчен, кешеләрне, башкаларны күзәтү өчен, башка концертлар белән аралашу өчен, концертларны карап бару, шул вакытта реклама чарасы, ул әлбәттә менә гомумән социаль челтәрләр бүгенге көндә артист кеше өчен бигрәк тә реклама чарасы, чыннан да. Аның белән артык әйтеп киттем бит, артык мавырга да ярамый. Артыгыннан артык китсә, майлы буткада туйдыра дип алдарак әйттем бит. Шуңа күрә аны социаль челтәр белән сакта булырга кирәк. Артык яхшы булам дип, артык начар да булуым бар. Менә сезнең подписчиклар әз дип әйтеп уздым. Бәлки сезгә администратор табып, сезнең Instagramдагы битегезне алып барырга, подписчикларны күбәйтергә, концертларга игълан биргәндә күбрәк кеше күрсә, шуның белән яхшы. Подписчикларны күбәйтер өчен анда администратор да башка yerдә кирәкми, аккаунтны ачык итеп куясың, анда кирип тулалар. Мин артыгын шуңа күрә ачыкта куймыйм. Ул ничек миңа җитә, миңа аның артыгы кирәкми. Әйтәм бит, мин бит ниндидер тамашачы халык күрсен өчен ул менә шушында әйтик, Instagramга кемдер сиңа лайк куйганда, сиңа кемдер әзбер язганда, шуның кеше язды, ул бит тере әйбер дигән сүз түгел. Ул кире килгән тамашачың дигән сүз түгел. Шушында язган кешенең сине әле дөрестлеген исбат итер өчен син аны башта концертка җыеп карау кешеләргә. Киләмәләр синең шушында лайк куйган кешеләрнең концертыңа, синең җырыңны тыңларга. Бу ниндидер бер ясалмалылык күп монда. Шуңа күрә мин аңа артык итмәскә дә тырышам. Анда улай бер кирип китмәскә дә. Әгәр дә шуңа гына кирип утыра башладан, көне буе бар кеше иртән тора шуны куя, абиташы шуны куя, кич утыра шуны куйган. Бәлки әле мин хәзер үземнең башыма фикер килде. Сезнең иҗатны яратучылар әле күбесе бәлки Instagramда юктыр. Сезнең иҗат белән кызыксынучылар шул дә юктыр. Анда күбесе телефоннар теге өлкәнрәк яшьтәге кешеләр турында әйтәм мин. Өлкән апалар, өлкән абыйлар күбесе кеше Instagram дигән әйберне сөйгән дә белмәй. Андыйлар да бардыр, сүздә юк, мин әйтмим ни дип. Instagram әйткәнемчә бит әле ул анда сиңа лайк куеп, сиңа матур фикер язып утырган кеше артыңда нәрсә сөйләгәнен син белмисең. Менә шулай итеп, кызыклы әңгәмә инде әкрен генә ахырына да якынлашты. Рәсим абый, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Шулай итеп, рәхмәт үзегезгә чакырган өчен. Әлбәттә, менә шушы бергә булыйк, ТВ каналы белән бергә булыйк, тамашачылар белән шулай аралашып, күрешеп, телевидение аша булсынмы, концертлар аша булсынмы, турыдан күрешеп булсынмы. Шушы аралашудан безне айырмаган өчен сезгә зур рәхмәт. Алга таба да бердәм булыйк, бергә булыйк, җырлап матур итеп шулай аралашып яшик. Дуслар, шулай итеп инде кичкенә генә әңгәмәбез Рәсим абый Низамов белән тәмамланды һәм без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Сау булыгыз, исән булыгыз. Шулай итеп, тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Татар эстрадасының кайнар яңалыкларын сезгә җиткердем мин, Эльвина. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.